Сәлем достым. Әлеге вакытта TMTV каналында музыкаль бейіклі хит парады һәм мин Ранил Нуриев. Бүгінгі тапшыруыбызны біз бірінші тапқыр тир түгіп эшләп алған ақша темасына бағышларға булдык. Ул ақшаның қадірі дә бит 1000 өлеш артыграк була. Кем ничек бірінші ақшасын эшләгән һәм әлеге ақшаны нәрсәгә кулланган икән белергә теләсәгез, киләсе сәгатьтә бездән айрылмагыз. Кызганычка каршы дуслар, тапшыруыбыз башында без җырчы Чәчкә белән сау булышырга мәҗбүр. Аның җырын тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узабыз һәм киләсе очрашуга кадәр саулашабыз. Ишекне син яптың, башканы син таптың, мин көтәрмен диеп уйладым. Ялгызлык бик яман, тик мин ялгыз калмам, тормышымнан мин әле туймадым. Карганып язмышка, буылып сагышка, мәңге яшәрмен дип ялгышма. Мин синнән көчлерәк, табармын бер терәк, хисләремә бүтән ябышма. Бүгінгі тапшыруыбызның яңа резиденты Алсу Әбелханова. Җырчы беренче тиеннәрен концертларда җырлап эшләгән. Беренче тапкыр 18 яшьтә сәхнәгә чыгыш ясап, хезмәт хакы алганым әле дә исемдә. Шул минуттан үземне бик мөстәкыйль итеп хис иткән идем дип искә төшерде Алсу. Аңа безнең хит парадыбызда уңышлар теләп, җырына күчәбез. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Өндәшәм зарыгам,
беләм дөньяда син барың. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барың. Узган атнада хит парадыбызга премьера булып килеп кергән Рафаил Латыпов бийеклеккә юлын 9-нчы баскычтан башларга булды. Киләсе атналарда ул нинди үрләр яулар икәнен белергә теләсәгез, музыкаль бийеклек хит парадын күзәтеп торыгыз. Һәм онытмагыз дуслар, резидентлар тапшыруыбызда нинди урын яулавы барысы да сезнең игътибардан тора. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min g'ashik yüzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzüngü siyem, partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Partlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşe Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Partlık jitse de Turmuşuğuzna bizim Suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelme Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Vartlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü siyem Partlık jitse de Ә хәзер сүз Индива турында. Закон буенча кирәкле яшь җитмичә эшләргә ярамаган вакытта да җырчы кызыбыз кибеттә сатучы булып эшләгән. Чутлавын чутлый белә идем инде, ләкин бик кечкенә идем дип искә төшерде Индива. Нәкъ шулай итеп җырчы беренче акчаларын эшләгән дә. Ә менә аларны нәрсә өчен кулланганын кызганычка каршы хәтерләми.
Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп, җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерылыр кинә. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, ала күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки төн булып, караңгы төн булып, җиргә төшәрмен мин. Сагышыңа юрап, очрашуга юрап тыңла мине. Кара тел булып, иңнәриңә кунып, кабат елармын мин. Син генә миңа катырма, таралырмын, югалырмын кинәт. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, ала күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп, җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә зинһар миңа тимә, канатларың каерылыр кинәт. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, ала күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Ла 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 ла, ла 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 ла. Хит парадыбызның 7-нче урынында Илдар Әхмәтов. Беренче акчасын ул артист юлына баскач эшләгән. Әлмәткә укырга кергәч, мәдәният йортында җырлап, артист булып беренче акчамны эшләдем дип искә алды ул. Кадерле дуслар, сезнең экраннарда сиңа илтмәгән юллар җыры белән Илдар Әхмәтов. Сөюемне эзләп юлга чыктым. Мин басмаган сукма калмады. Күп җирләргә алып барды юллар. Бары сиңа алып бармады. Барган сайын ызына яра. Күпме юллар инде урады. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Барган сайын ызына яра. Күпме юллар инде урады. Барып җитмәс юллар булмый диләр.
сиңа барып жетіп болмады. Кетер юллар тез ашылған еді, кері қайтар юлны тапмады. Сиңа таба қаршы келген шақта, сен қол сілтеп артқа атлады. Барған сайын ұзын аяра, көпме юлларыңды ұрады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ұзын аяра, көпме юлларыңды ұрады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған юлда гүл қаршылы, қызыл утлар яна һәр вақыт. Язмыш аты сенің туқталышыны, узып ките болмай туқтатып. Барған сайын ұзын аяра, көпме юлларыңды ұрады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барған сайын ұзын аяра, көпме юлларыңды ұрады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Барып жетмес юллар болмайдылар, сиңа барып жетіп болмады. Bu adnada 6-cı orunni yaulаған Münir Рахмаев 1-ci ақшасын 9-cı sınıfta işləgən. Әлі də xətirliyim, 9-cı sınıfta bir şarada шығış yasab, 1-ci 500 сумны işlədim. Nəqşul vaqtda ақша işlər üçün işləu kirək ikənin anladım deyib iskə düşürdü ol. Həm ərigi vaqtda da jirşi bir toxtavsız işləydi. Hətta qayvərəvlər onun klonu бар deyib dəvili. Çünki Münir bir gündə türlü jirlərdə шығış yasab bilgirə. Ona oңышlar тіләп, klibuna көшәбіз. Әйтерсіңлә көзгә қарап, қошташа кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Ә мин әле яшь, утытылмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утытылмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Шаулы дәртә яшьлегемне һич бәрәсем килми. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ияреп яшьлек картының күз яшьләрем тәгәри. Ә мин әле яшь, утытылмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Ә мин әле яшь, утытылмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт дуслар булганда. Узып барган яшьлегемне ничек куып тотарга? Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга. Кычкыра мин яшьлегемә, куша маңа туктарга.
Qadirli dostlar, siz Zeynep Farxetdinova nişik birinci akşasını işləgəni bilirgə tiliysinizmi? Demək, siz kirekli orunda. Tanılğan jirşi birinci xizmət haqqın 6-cı sınıfda Şigündür basımında işləb alğan. Həm əligi akşağa ol özünə ayak kiyimi satıb alğan. Mənə şulay dostlar. Yokka koydum elimine Sağındırgan şiddet gül yürü Hatireler uyan kardı kırıktan Ballaşağım şığa Işıklar fama şul iken Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken İzlerimni saklayıp bu yılları Bu sıkmaktan urdek baskıldım Eremede bürügenler ezdim Basmalarga basıp geriyordum İyenkiler aman Işıklar fama şuq iken Körşülerge selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Serin saklı başka birevni Yakınlarım meni yoksun Allah Kiyelgi şiddet yerine İyenkiler aman şuligenler Kışıklanlar fama şul iken Kırşılarga selam birim desem Kimler isen kimler yok iken Tuğan yakka kayttım elimine Uramlardan katka turadım Balaşağım yerde arttan kalmay Oğul hatirine uralım İyenkiler fama şul ikenler Kışıklanlar fama şul iken Kırşı
Келесі мезгілде, достар, сіздің экрандарыңызда Йөрәк яшь жыры белән Айдар Галимов. Бүген танылган җырчыбыз музыкаль биеклек хит парадының 4-нче урын иясе. Каршы алабыз. Искән жилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә ошмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Бу атнада 3-нче урынны яулаган Ләйсән Гимаева беренче гонорарын Рөстәм Закиров белән гастрольләрдә җырлап йөреп алган. Әле дә хәтерлим, 300 сум иде. Ул чакта бу бик зур акча булып тоелган иде дип искә төшерде җырчы. Әлеге акчага ул бизәнү әйберләрен алган. Ләйсәнне 3-нче урыны белән чын күңелдән котлыйбыз һәм сөюле язмышын дип исемләнгән клибына күчәбез.
сенің нұрлысын, татлысын, жылысын, тек сенің қойныңда татыдым. Тұрмышым түгәрәк, мен анда күбәләк, сен шәшкәм гүлімнің алтыны. Бар еткән барым сен, ғөмірлік ярым сен, табылған зиннәтлі табышым. Язларым болғансың, назы болып толғансың, сен менің сүйілі язмышым. Сағыштан арынан ышығым өйірме бұранда, янадыр ялдыра, күннен күн яқтырақ, мәхәббәт йылдызым сен барған. Бар еткән барым сен, ғөмірлік ярым сен, табылған зиннәтлі табышым. Язларым болғансың, наз болып толғансың, сен менің сүйілі язмышым. Ауырлық келгенде, башымды игенде, тұямын янымда тірегін. Көңілден ойылмас, жанымнан жойылмас, көкелерінің сен алып бөлегін. Бар еткән барым сен, ғөмірлік ярым сен, табылған зиннәтлі табышым. Язларым болғансың, наз болып толғансың, сен менің сүйілі язмышым. Сүйілі язмышым. Тапшырубызның икенче урын иясе Ильвина кечкенәдән үк җырлап акча эшли башлаган. Мин нәни булган чакта караокелар чыкты. Мине шунда җырлаталар иде һәм әниеңнең апасы һәр җыр өчен акча бирә ди ул. Шулай ук Ильвина 9-нчы сыйныфны тәмамлагач, җәйге лагерьда вожатый булып эшләвен дә искә алды. Бар эшләгән акчамны мин гел әнигә биреп бара идем ди ул. Эшчән һәм гүзәл җырчыбызны музыкаль биекле хит парадының икенче баскычында каршы алабыз, дуслар. Таптадың гүлләрне, яр иттең көннәрне, сагышлар күленә төшерде. Өздең бите бәгырен,
Белмәдең қадірі, ялғанны мин әлі түшіндім. Таңдарым аталмай, түннәрім ұталмай, жилерге таралды махаббат. Тәннәрім үшіді, не болды түшіндір, нишләттің сен мені хыянат. Хыянат қомшысы, сөюнің қаршысы, әйленді мәхәббәт карабы. Яшәвем язларсыз, кишләрем назларсыз, ялгызлык шәшемне тарады. Таңдарым аталмай, түннәрем ұталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем үшіді, не болды түшіндір, нишләтті сен мені хыянат. Таңдарым аталмай, түннәрем ұталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем үшіді, не болды түшіндір, нишләттің сен мені хыянат. Яшеннең утлары кадалды, укылары, ялганның ашысы яманды. Язмышлар ушағы, салқындыр құшағы, ялгызым янарға қалғанды. Таңдарым аталмай, түннәрем ұталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем үшіді, не болды түшіндір, нишләттің сен мені хыянат. Таңдарым аталмай, түннәрем ұталмай, җилләргә таралды мәхәббәт. Тәннәрем үшіді, не болды түшіндір, нишләттің сен мені хыянат. Тәннәрем үшіді, не болды түшіндір, нишләттің сен мені. Бу атнада беренче урынны дуслар Ландыш Нигъмәтҗанова яулый. Җырчы беренче хезмәт хакын авылда сатучы булып эшләп алган икән. Официаль рәвештә сәхнәдә чыгыш ясап, 20 яшендә акча эшли башлаган. Җырчыны без беренче урыны белән чын күңелдән тәбрик итәбез һәм киләсе тапшыруда да яңадан-яңа үрләр яуларга язсын дигән теләктә калабыз.
Үзенең эшләп алган акчаны тотарга да кызганыч. Кадере дә бик зур буланың. Яратып эшләгән җирдә генә акча алуы да күңеллерәк. Яраткан җирдә эшләргә язсын сезгә, кадерле дуслар. Ә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Исән, имин торыгыз. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.